Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Бакусева Алия Шарафетдин кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 70 яшьлек олы юбилеен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бала оныклары, Магдиевлар гаиләсе, кызы Әлфия, тормыш иптәше Рөстәм, оныгы Динур, Мөхәммедовлар гаиләсе, кызы Асия, тормыш иптәше Фәрид, оныклары Ләйлә һәм Алсу, Лилия, Бакусевлар гаиләсе, улы Марат, килене Оля, балалары Руслан һәм Айдар һәм Алиса котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әлеге котлауларга шулай ук Иске Мостяк, Ульяновск, Казан, Новоспасск, Яршаулы, Тырнауза, Мәскәү шәһәреннән барча туганнары, шулай ук Шырсу поселогыннан барча таныш дуслары да бик теләп кушылалар. 1951 елның 20 ноябрендә Иске Мостяк авылында гомер кичерүче Нугаевлар гаиләсендә бердән-бер көтеп алынган кызлары булып безнең сөекле кешебез дөньяга аваз салган. Өлкән абылары янәшәсендә бердән-бер кыз булып иркәләнеп үсә ул. Мәктәпне тәмамлап яраткан тормыш иптәше Газизә тиебез Бакусев Фәнил Фатих улын очратып матур гаиләләрен коралар һәм яшь пар Урта Азия якларына күчеп китәләр. Бер-бер артлы татулыкта һәм мәхәббәттә безне 3 балаларын дөньяга тудырдылар. Ни кадәр генә шит яклар матур булсалар да, картлар әйткәнчә кындык каны тамган туфрак барыбер үзенә тарта икән. Шул сәбәпледер инде 1986 елны безнең әти-әни дә янәдән туган якларына әйләнеп кайттылар. Тырышлык куеп безне эшебезне дә тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына чыгарырга ярдәм иттеләр. Кадерле кешеләребезгә мең рәхмәтле булып яшибез. Кызганычка каршы инде 20 ел әнкәебез ялгыз канат кага. Аның олы таянычы, җан юлдашы, сөекле тормыш иптәше әткәебез вафат булды. Әнкәйгә авыр югалтудан саргаймаска, кайгыга бирешмәскә без бала оныклары барлыгы ярдәм иткәндер әлбәттә. Үзенең төпле акылы, зирәклеге, гадилеге һәм гаделлеге аркасында ул безне бала оныкларын да кешелекле, ягымлы, михербанлы, ярдәмчел булырга өйрәтеп үстерде. Җәннәт аналарның аяк астында диләр. Әйе, бу дөрестән дә шулай. Һәрбер әни үзенең йөрәк җимеше, баласы өчен кайгырып яши. Үз чиратыбызда без дә әниебезне яратып, анарга кайгы-хәсрәтләр китермичә яшәргә тырышабыз. Әниебезнең йөзеннән бер кайчанда елмаю чаткылары сүнмәсен иде. Барыр юлларыбызны яктыртып торучы, мәңге сүрелмәс кояшыбыз бит ул безнең. Бүген Газизыбыз күзләреннән бары шатлыктан гына яшьләр аксын. Күрәсеңме, барыбыз да җыелыштык. Синең бәйрәмең ул безнең бәйрәм. Бу матур юбилеен көнендә сиңа ихластан бары саулык исәнлек телибез. Бәхетле булып, безне шулай шатландырып озын-озак яшә. Яулыгын салып иңенә юлга чыккан әнкәем. Беләбез, балалар килүен көтәдер күңелкәең. Иң олы күчтәнәчебез, безнең ихлас теләкләр, күп булыр юбилееңа әнкәйгә ди бүләкләр. Бездән бүләк, хөрмәт итү, бел, сине нык сөябез. Әзрәк башың авыртса да янып пешеп көябез. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Ал бездән ихлас күңелдән җылы теләк бәйләмен. Бәхетле була әниләр, баласы яхшы булса. Үз юлын тапса тормышта, яраткан эше булса. Бәхетле була әниләр, балалар хәлен белсә. Яннарына вакыт табып, җай табып кайтып китсә. Бала кайгысы күрмәсә, бәхетле була әни. Чын күңелдән бәхет телик, кирәк түгел әлләни. Хөрмәтле Алия Шарафетдиновна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Appak şeşlerini tarıp ürgen şakta Uylısındır enkey bizning haqda Tübep gözlerini bizning qaytır yılga Kütesindir indi her bir yolda
Biz bulmağa şüsken depke ulen Merhametli sinin izgi saf küngelin Uzak yaşan kay şoklık bilen İzgi tileklerini eytip barıp ızığa Saklanığız deydin yalgışlardan Dizer gümürlerini aklık bulsun canda Zorlanmağız birde yazmışlardan İşik aldın senin yeşil külen Biz bulmağa şüsken depke ulen Merhametli senin izgi saf küngelin Uzak yaşan kay şoklık bilen Sözlerini iske olğan şaqda Yüreğimde yaşar küşüm arda Gümür gözlerini uzgan şadımda da Habatlarımın minde bağlalar